Татар теле һәм әдәбиятыннан 11-нче халыкара олимпиадаға йомгак ясалды. Җиңүче укучыларны бүләкләү тантанасы булып узды. Тулырак хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов язмасында. Олимпиаданың дистанцион этабында Төркия, Кыргызстан, Үзбекстан, Казахстан, Азербайҗан республикаларыннан, Татарстан республикасы һәм Россия Федерациясенең күп төбәкләреннән 12 меңнән артык укучы һәм студент катнашты. Туган телдән башка милләт итеп саклаучы. Җиңүчеләрне Бөтен дөнья Татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Даниш Шакиров һәм Татарстан республикасының мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин котлады. Олимпиада эш турдан, язма рәвештә һәм телдән биремнәр үтәү, проект эшләрен яклаудан торды. Эш турның нәтиҗәләре нигезендә эш гран-при иясе 20 җиңүче һәм 77 призер билгеләнде. Укучыларның эшләрен 30 галимнән торган жюри бәяләде. Проектларда, әлбәттә, без ике тема билгеләдек үзебез өчен. Аның беренчесе инде Россия Федерациясендә игълан ителгән гаилә елы, һәм инде республикабызда фәнни технология үсеш елы. Татар гаиләсе, менә шушы теманы күбрәк алдык. Монда инде шәҗәрәләр темалары да булды, менә шул нәсел агачлары. Фәнни техник үсеш дигәндә, монда балаларның төрле кушымта, мобиль кушымта әзерләүләре, төрле махсус сайтлар, татар балалары өчен уеннар. Менә без моны махсус эшләдек. Олимпиадада катнашучыларны туган тел мөгаллимнәре озата килде. Biz бик шатланып килдек, чөнки безнең укучыларыбыз җиңү яуладылар. Әлеге олимпиадада 9 укучыбыз катнашты. Әлбәттә, бу укучыларыбыз безнең өлкәбездә татар телен, ана телен иң яхшы белүче укучыларыбызны алып килдек. Иң беренче максат быел катнашу безнең беренче тапкыр тәҗрибә алу. Безнең кызыбызда бик кечкенә 12 яшьлек иң кечкенәсе олимпиадада 6 класс баласы, ул 8 класс өчен эшләр эшләде. Алга таба менә нәтиҗәсе булырлык итеп әзерләү өчен килү безнең булган. Олимпиадада катнашучыларны һәм гран-при ияләрен Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов котлады. Халык шагыйре Разил Исмаилович Валиевның бик үтемле 4 еллык кына сүзләре бар. Туган телдә җырлый чишмә, туган телдә шаулый таулар, туган телдә дәшсәм генә, туган җирем мине аңлар дип. Менә бу җылы, искиткеч, милли безнең татар телле шушы мөхиткә сыкманан һәм шушы мөхитне ничектер сезнең белән бергә гомер буе киләчәккә алга да буыннарга алып барырга иде. Гран-при Казанның Сонцы урта гомуми белем бирү мәктәп-интернаты укучысы Рәйсә Абдуллина, Башкортстан Республикасының Уфа шәһәре 65-нче санлы татар гимназиясе укучысы Илдан Калимуллин һәм Кыргызстанда Кыргыз Россия Славян университетында белем алучы 2-нче курс студенты Зөлфия Шәрәфетдиноваларга бирелде. Татар теле минем өчен һәр вакытта да беренче урында иде. Туган телемне, әдәбиятымны, милли гореф-гадәтләремне камил өйрәнүне үземә иң зур максат итеп куйдым. Туган телне сакларга кирәк. Минемчә бу олимпиада бик күп, бик нәрсәне күрсәтте, яңа юллар ачты. Мин Тукай, Җәлил, туфаннарның милләтнең бер вакиле. Шуның белән мин бик горурланам. Бәйге 3 көн дәвам итте. Анда катнашучылар ял вакытларында башкалабызның истәлекле урыннарында булды, театрларда спектакльләр карады, иҗат әһелләре белән очрашты. Фәннур Хәсәнов, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары.